Август кеше мөбарәк булсын. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм Атна информацион программасының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бүген тәкъдим ителәчәк яңалыклар турында кыскача. Бию проекты Саба яшьләрен берләштерде. Аларның хезмәте безнең күз алдында, төзүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Физкультурачылар сәламәт һәм актив тормыш рәвешен алып баручылар. Алар да үз бәйрәмен каршы алды. Узган атна бәйрәмнәргә һәм спорт чараларына бай булды. Атна информацион программасы бүген шулар хакында булыр. Районыбызда хәрәкәттә бәрәкәт шигары белән эшләүче алдынгылар хәрәкәтенең региональ бүлеге белән берлектә кызыклы чара үтте. Бию проекты кысаларында оештырылучы күңел ачу чарасын хәрәкәтнең активистлары президент каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән уздыра. Алар инде башкалабыз Казан, Әлмәт, Түбән Кама һәм башка шәһәр районнарында булырга өлгерде. Чираттагы тукталыш Саба районында иде. Гөлназ Вахитова хәбәре. Алдынгылар хәрәкәте элеккеге пионерлар сыман, монда иң активлар, сәләтлеләр, тәртиплеләр керә. Алдынгылар хәрәкәте активистларының күптәнге хыяллары, күптәнге идеялары бар. Шушындай яшьләребез белән кичке дискотека оештыру. Июнь айында безнең инде җитәкчебез Тимур Җәүдәт улы Сабага килгән вакытта шушы яшьләребез инде тәкъдим иткәннәр иде әлеге чараны үткәрергә. Ул безгә инде бер сүзсез ризалык бирде. Менә бүген 11 август көнендә шушы Ямле Саба яр буенда әлеге чараны без яшьләребез белән берлектә менә шушы диджей курсларын үткән инде яшь диджейлар катнашында мотор чараны оештырабыз, үткәрәбез. Бу инде теге дискотека дип кабул итү дөрес түгел. Әлеге чара кысаларында безнең төрле мастер-класслар үтә. Төрле спорт турнирлары, төрле инде ярышлар, төрле чаралар һәм яшьләребез яраткан, яшьләребез көтеп алган инде дискотека. Бу әле безнең бүген булды да бетте дигән сүз түгел. Алга таба да мондый чаралар, күңел ачу чаралары дәвам итер дип ышанып калабыз. Балалар иҗат үзәге коллективы мастер-класслар уздырды. Теләге булганнар бадминтон уйнады. Кичәнең төп вакыйгасы булып агымдагы елда диджей курсларын узган яшүсмерләрнең чыгышлары иде. Яшь диджейлар үзләре әзерләгән сетларын милли мотивлар белән бизәп һәм баетып халыкка тәкъдим иттеләр. Алар арасында Шәмәрдән лицее кызы Алия Гыйлемханова да бар. Мин монда катнашам, мин конкурста участвовать иттем, и хәзер мин диджей. Мин, получается, курсы диджеинга выиграла, и вот лагерь вакытында мин диджей булып укыдым. Хәзер без по разным районам Татарстана, без Альметьевскта, Нижнекамскта и высоких городах Собада уздырабыз бу бию вечеринкасын. Бу вечеринкада нәрсәмә ашы ул беренче тапкыр җыр. Монда лучший диджей, так скажем. Тагын безнең бик матур фотозона бар. Анда балалар могут фоткаться, разные матур фонда. Тагын безнең бар приставка, без анда джаз-дэнс. Балалар могут джаз-дэнс бию итергән. В движении моя роль такая, я председатель регионального совета первых, это орган самоуправления для школьников. У нас было обучение на конкурсной основе для ребят, кто хотел, совместно со Scratch DJ School, это школа диджеинга у нас в Казани, ребята подавали заявки и отбирались на обучение. Вот наши ребята, кто сейчас здесь, это обучение они прошли, теперь мы гастролируем по городам Татарстана и даем сеты, устраиваем дискотеки для ребят из районов. Я в первый раз вообще в Сабинском районе, и как только мы приехали, я снимала много видео, мне очень здесь нравится, здесь интересная природа. 2 родника мы посетили здесь у вас, сходили в местную столовую, в целом у вас здесь очень красиво. Очень хороший воздух, мне здесь понравилось. Я тоже в первый раз в Сабинском районе. Тут у вас очень спокойно, очень такая духовная атмосфера. У вас очень вкусная вода в родниках. И вообще у вас и вправду очень красивая природа. Милли ризык эшпешмәк ашау буенча үтүче бәйге иң үзенчәлеклесе. Анда катнашырга төрле яшьтәге 10ннан артык кеше теләк белдерде. Уенның шарты буенча 4 минут эчендә иң күп эшпешмәк ашаучы ачыкланырга тиеш. Җиңүче Теләче районыннан Илнур Тимербаев. Ул махсус шушы бәйге өчен килгән. Ашау бәйгеләрендә катнашып, Казанда кыска минутка 5 бургер, 1 килограмм 200 граммлык кыстыбый, хот-дог ашап 3 тапкыр җиңүче булган. Әле күптән түгел мәрхүмә булган әбисе Миннегөл апа күп һәм тәмле ашарга өйрәтеп үстерә аны. Миңа бу турнир турында бер Саба егете әйткән, мин сразу оештыручыларга язган идем. Миңа мәсәлән
Сразу яздылар, кірттілер. Мында келдім, нәрәсәліні жеңдім. Мен мында ғана жеңмәдім. Мен Татарстан бойынша Қазанда 3 тапқы бірінші орындарда лайық қалдым. Аннары соң 3-ші орында қалған ем Санкт-Петербург шәһәрендә. Анда мен 3-ші орында қалған ем шаурма бойынша. Анда кило яранлы шаурма еді. Турнир һәм мастер-класслардан тыш төрле батыллар, заманча яшьләргә кызыклы станцияләр эшләде. Балалар бу кичтә бергә күңел ачтылар һәм мәйдандагы иң шәп трекларга кушылып биеделәр. 11 августта төзүчеләр көне билгеләп үтелде. Районыбызның бу тармагын үстерүче, тормышыбызны матур биналы, тигез юллы, чиста сулы, якты утлы итүче, гомумән уңай шартлар тудыруда зур өлеш кертүче төзүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен узган шимбәдә хөрмәтләнеп, бүләкләнеп, ял итеп уздырды. Сабан туй мәдәни спорт үзәген шаулатып, уеннарда катнашып, алга таба эшләргә энергия туплап, бер-берсе белән аралашып күңел ачтылар. Бу тормышта кемне генә алсаң да төзелешкә өлеше кермәгән кеше юктыр. Адәм баласы гомер буе төзи, тормышын, гаиләсен, йорт-җирен. Ә инде менә бирегә җыелган халык үзләренә генә түгел, кешеләрне яхшы, уңайлы биналар, юллар, уңайлы мөхит булдырулары белән сөендерүчеләр. Аларда эшләргә мөмкинлек тудыручылар. Гомерләрен төзүчелек хезмәтенә багышлап шуннан тәм табучылар. Аларны бәйрәм белән Сабан муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов тәбрикләде. Районның иктисадын булдыруда безнең 3-4 тармак эшләп килә. Авыл хуҗалыгы, промышленность сәнәгать дибезне һәм төзелеш. Менә бу 3 тармак үзебезнең район экономикасын барлап тора. Төзелеш үзенең еллык 2 миллиардлык суммасы белән районның үсешенә бик зур өлешен кертә. Шуңа күрә алдагы көннәрдә дә шулай районның экономикасы үсә торсын. Үзебезнең подрядчикларның эшләре булып, федераль программалар эшләп килсен, республика программалар эшләп килсен һәм район бюджетында инде өстәмә шулай ук тавышлар безнең булып торсын. Бүгенге көндә килгәндә безнең бюджет направлениясенә түгел, эшмәкәрләрдә төзү алып баралар, үзләренең производство биналарын сөйләр, инвесторлар үзләренең производствосын булдыралар. Халык та үзенең йортларын сөйләшә, күрә барлык кеше дә төзелешкә нидер төзелеш белән бәйле. Районның 3 кешенең икесе ул бәйле дип әйтәсе килә. Шуңа күрә барыбызны да бәйрәм белән, төзүчеләр көне белән. Ел сайын район күләмендә төрле программалар нигезендә яңа объектлар сафка баса. Күп күләмдә ремонт төзекләндерү эшләре дә башкарыла. Эш хисапсыз ди Сабан муниципаль районы инфраструктура үсеше бүлеге начальнигы Илмир Рамазанов. Бүгенге көндә барлыгы 32 объектта эш бара. Күп эшләр эшләнә безнең районнарда да, шуннан да безнең республика программасы буенча 37 объект эшләнеп бара. Анда инде безнең әйтәсе килә, инде безнең спорт мәйданчыклары инде менә безнең быел хәзер 4 спорт мәйданчыгы эшләнеп килде Шикшәдә. Мәктәп территориясендә эшләнде, андан соң инде Юлбат мәктәп территориясендә эшләнде. Күп фатирлы ишегалларын ремонтлыйбыз инде без. Ул инде безнең 20нче елдан башланып китте. Безнең инде ул программага кергәндә 56 ишегалдан биргән идек. Аларны сайлап инде 32сен без ремонтладык. Хәзерге инде менә 4 елга сузылган ишегалларын без быел бетерәбез. Безнең быел инде 7 ишегалдан ремонтлап бетерәбез. Безнең менә федераль программасы буенча эшләнә торган объектларыбыз да бар безнең. Хәзерге вакытта инде безнең Сосуйсы центр эшләнеп бар инде. Балалар иҗат үзәге эшләнеп бара. Без инде аны проектированиесе 23нче елда башлаган идек. Федераль программа тагын килгәндә безнең очистное сооружениелар күп эшләнде. Инде Сабада менә теге елны эшләп кулланышка тапшырдык инде. Быел безнең Шымарданда эшләнә инде. Без тоже кулланышка тапшырабыз дип ниятлисе килә ел ахырында инде безнең объектлар күп була инде. Шуннан да менә ишегалларында әйтеп киттек инде безнең тапшырырга дип инде. Андан соң бу күп фатирлы йортларда капремонт эшләре бара. Безнең инде ул 9 йорт. Ул инде безнең 13 елдан артык бара. 2015тән алып благоустройство парк и территория дигән программабыз эшләп килә. Хәзерге вакытта безнең Сабабызда 4 парк эшләп килә. Соңгысы инде безнең менә бу хәзер центрда урнашкан библиотека артында урнашкан паркыбыз 2 чиратта эшләнеп бара. Быел без аны бетерәбез. Алдагы елларга безнең яңа проектлар барлыкка киләчәк Алла бирсә. Бәләкәч балалар бакчасына каршында анда безнең буш урын бар. 8 гектарлы урында анда эшләрбез дип уйлыйбыз инде. Тагын безнең менә су үткәрешләр буенча программаны эшләп бара. Хәзерге вакытта Измаил советында яңа участокларга су керттек без. Анда соң инде безнең Мишан авылсы, Мишан баш якларында Шамардан белән 2 якны тадаштырдык. Андан соң проект эшләре инде безнең 2нче елга менә иш туган керәчәк. Туктар авыллары и Юсуф Алан авыллары су проектлары белән керәчәк. И без аны быел эшләп бетерсәк, 2нче елга инде
түзейді башлашақпыз енді. Юл түзүшүлөрүнө келгенде енді біздің тоже федераль программа боюнча Шымарданда быйыл, Шымарданды бады деп аталайында біздің анда ішленді. Қазір енді біз мына мектеп артында 219 участок бөлінген территорияда ішлер бара. Анда енді біздің қазіргі вақытта коммуникациялар да шаны бітті, су кіртілді анда, газ кіртілді. Хамына юл ішлейбіз енді. Көп ауыл сайытларда орамытлары алмаштырабыз енді, светильниклар қоябыз, аларның кабельдарын алмаштырабыз. Жыл сайын давам етті. Екінші жылға тоже шулай ішлер баралай тұрабыз енді, планда тұрайында біздің. Государственный жилищный фонд тарафынан біздің ел сайын йортлар салына ипотека бойынша. Ол біздің енді ел сайын бір йорт салынып келейінді. Собаның өзінің микрорайонның біздің тынышлық орамында орнашқан енді. Көп фатирлы йортлар жері. Қазіргі вақытта тынышлық 20-де салынып ята. 3 қатлы 36 квартирлы болайында. Исәнді, ғайлы бәқіті, ішлеріңіз ұзақ елларға ғұрлық болып қалсын. Бәйрәмдә хезмәт алдыңгыларын сәхнәгә чакырып кутладылар. Аларга дәүләт, министрлык бүләкләре, район җитәкчелеге мактау грамоталары, рәхмәт хатларын тапшырдылар. Район үзәгендә урнашкан ПМК 159 оешмасын 2021 елдан Илнар Нәбиуллин җитәкли. Гомерен шушы хезмәткә, белемен әлеге оешмага багышлаган әтисе Фәргат Нәбиуллинның эшен дәвам итүче ул. Узган 3 ел дәвердә кеше саны белән 2 мәртәбә арттык. Үзебезнең эш төренә килгәндә без районда шушы төрле федераль һәм республикаль программаларда катнашып барабыз. Бүгенге көнгә килгәндә без Иштуган авыл җирлегендә федераль программа буенча Иштуган клубын ремонтын алып барабыз. Собада хирургическое отделениеда ремонт эшләре алып барабыз. Арташ мәктәбендә пищеблок, бу инде балаларга столовыйда ашау мөмкинлеген булдыруына алып барабыз. Һәм 2 Арташ һәм Юлбат авылында универсаль спорт площадка майданнары булдырдык. Сүздәйек, әтинең әйтә торган сүзе бар, аңларсың, мин булмасын янда дип теге. Күп сораулар булай, яшь булганлыктандадыр. Хәзер инде теге үзебезнең кулга тотып эшли башлагачтан, шуннан да күп сорауларга җавапларны ул әйтеп барган икән. Хәзер инде менә үзебез шушы тырмаларга басып, ниткәч күрәбез, аңлыйбыз һәм нәтиҗә ясыйбыз. Районыбызда читтән килеп эшләүче төзелеш компанияләре шактый. Шуларның берсе Казан шәһәреннән Алтын групп оешмасы. Аларның хезмәт җимешләре торган җирләребезне матурласа, халкыбызны эшли итә. Тәбрикләнүчеләр арасында әлеге оешманың проектлар җитәкчесе Дмитрий Расулов та бар иде. Ул район башлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Мы строим у вас в Забах спортивные заведения, конно-спортивный комплекс построили. Сейчас приступили к строительству сосудистого центра, манеж построили, общежитие при аграрном колледже. Глава вашего района, правительство Республики Татарстан выделяет средства для постройки таких заведений. Очень приятно смотреть, что вы развиваетесь, у вас очень хорошая инфраструктура, приятные, порядочные, добросовестные и очень профессиональные сотрудники, люди, с которыми мы по долгу службы вместе работаем. Очень хорошее качество работ. Здесь у вас большие требования, мы их выдерживаем. И тот подход главы, который есть к приемке каждого помещения, каждого здания, он действительно поражает. То есть сколько вот мы уже объектов сдавали, ну, порядка 100 объектов, и только здесь понимаешь, насколько человек, он вникает в каждую деталь, он хочет разобраться во всем, и он ищет идеального решения, чтобы не было каких-то проблем в дальнейшем в эксплуатации. То есть мы построили и забыли, и это будет служить вам долго. Вот в строительстве я порядка 15 лет, но в чем мне именно нравится, вроде бы выполняешь одну и ту же задачу каждый день, то есть одни и те же кирпичи пускай, одни и те же фундаменты, но люди постоянно разные, постоянно какие-то новые решения, то есть никогда ничего не повторяется, всегда что-то находишь новое, что-то интересное появляется и на рынке технологий, и на рынке продуктов, и люди новые появляются, меняются нормы, уже более современные появляются какие-то решения. Это очень интересно, развиваться вместе с технологиями и строить уже не простые дома, там, я не знаю, садики, школы, а более уже мощные и масштабные сооружения. И это интересно, действительно. Самый большой проект, наверное, это Международный образовательный центр. Мы построили в Казани 2 центра. Они котируются по всему миру. Там преподаватели со всех стран мира. Вот, это один из таких масштабных объектов. Очень понравилось работать в Кремле. Мы ремонтировали все стены Кремля, башни и
Сюмбике вот единственное мы не ремонтировали, все остальные как бы затрагивали в ремонт. Очень много заведений именно детской направленности, спортивных заведений. То есть все для жителей нашего города, нашей республики прекрасной. Поэтому очень приятно после себя оставлять то, что приносит людям добро, удовольствие. Казан шәһәренең җаваплылыгы шикләнгән Вектор җәмгыяте проектлар эшләү белән шөгыльләнә. Саба районында 6 ел. Иң беренче итеп биредә алар сәнәгать паркын проектлыйлар. Бүген исә бу парк эре предприятиеләрне берләштерә. Төзелешләрдә тукталмый. Иҗади хезмәт, күңелләрендә туган һәр проект менә шулай чын барлыкта туып кеше күзен иркәли. Каждый год не меньше 3 объектов делаем, поэтому работа постоянная. Район развивается, строится активно, поэтому работы много, не только для нас, и для всех остальных хватает. Вот, и очень приятно, что нас приглашают каждый год на праздник, День строителя. Мы не пропускаем, не только на рабочие совещания ездим, но и отдыхать. Не повторяется, в общем-то, да, каждый раз новые материалы какие-то применяются, чтобы все было лучше, долговечней, надежней. Душевного равновесия. Строители смелые люди, не каждый может решиться взяться за работу, еще ее довести до конца. Поэтому всем крепкого здоровья, душевного равновесия, ну и благосостояния. Саба күп тармаклы җитештерү предприятиесендә эшләүче Җәүдәт Хәсәншинның бу тармактагы стажы 17 ел. Экскаватор белән иң авыр хезмәтләрне башкара. Бу һөнәри бәйрәм көне аның өчен бик тә истәлекле. Хезмәтен бәяләп аны Татарстан Республикасы төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләделәр. Безнең төзелеш су кертәбез, канализация фундаментында казылган инде, экскаватор булгач, бөтен казу эшләрендә катнашабыз инде. Иң беренче шул бездән башлана инде төзелеш. Катлаулылыгы хәзер әйбердә үзмәскә кирәк инде, телефоннарны, газлар бөтен үзе җирасында бит, шуларны белеп, шулардан казырга кирәк. Теге ашыгып чыкмый инде, әкренгә генә җайлап кына эшләргә кирәк. Төзүчеләр бәйрәмнәрен рәхәтләнеп төрле спорт ярышларында, милли уеннарда, төрле бәйгеләрдә көч сынашып үткәрде. Шул рәвешле алар алга таба эшләргә, төзергә, иҗат итәргә үзләренә көч һәм дәрт тупладылар. Район үзешчәннәре җырчы Римма Никитина чыгышларын карап, рухи ял иттеләр. 10 август физкультурачылар көне иде. Бу һөнәри спортчыларныкы гына түгел, йөгерергә, чаңгы шуарга, хоккей, футбол, волейбол уйнарга яратучылар, яраткан командалар өчен җан атучылар, аларның уңышлары белән чын күңелдән сөенә белүчеләр бәйрәме дә. Спорт күпләрнең яшәү рәвеше. Безнең районда бигрәк тә районыбыз спортчылары Олимп стадионында бәйрәм итте. Тулырак Гөлназ Вахитова сөйләр. Аларның сайлаган юлы спорт, һәм алар шуңа тугры калып хезмәт куюларын дәвам итә. Бүгенге көндә районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлегендә барлыгы 155 хезмәткәр исәпләнә. Шуның 51-е спортка турыдан-туры бәйләнгән тренер. Шушы өлкәдә эшләүчеләргә Саба муниципаль районы башлыгының мактау грамотасы, рәхмәт хаты, Татарстан Республикасы физик культура һәм спортны үстерүгә керткән өчен мактау билгесе, Татарстан Республикасы физик культура һәм спорт отличнигы күкрәк билгесе, министрлык һәм районның спорт бүлегенең мактау грамотасы, рәхмәт хатларын район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Куддусов тапшырды. Безнең районда бу аерым бер тармак булып үсеп килә, спорт һәм физкультура. 160-тан артык безнең корылмалар эшләп килә, күп кенә махсус мәктәпләр эшләп килә. Бу әйтәсем килә безнең инде спортсменнарга түгел, тренерларга бик зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Алар безнең инде спортсменнарны гына тәрбияләмиләр, алар инде безнең яшь буынга пример булып, аларны өндәп, матур иттереп, үзләренең киләчәктә здоровый образ жизни апарырга өнди торган тренерлар.
Башка еллардан айырмалы буларак быел велосипед спортына басым ясалды. Моның өчен махсус Татарстан Республикасының велоспорт буенча җыелма командасы чакырылган иде. Велоспортның Mountain Bike дисциплинасы буенча Татарстан Республикасы җыелма командасы тренеры Родион Бражник Украина чемпионы. Ул Чаллы Яшелүзән шәһәренең велосипедчыларын алып килгән. Сюда мы попали по приглашению, значит, руководства района, директора спортивной школы. Вот. Очень рады, что нас пригласили. Хотелось бы сказать выразить большое спасибо за приглашение. Очень интересная у вас здесь трасса, конечно, построена. На такой трассе можно растить довольно-таки спортсмена высокой категории, высокого уровня. Вот. Дисциплина наша, велосипедный спорт, маунтинбайк, представляет из себя гонки по пересеченной местности. Булар киң тәгәрмәчле, ком, грунт каршылыклардан йөри алучы велосипедлар. Гонки сами по себе включают тоже очень много дисциплин. Есть гонки с выбыванием, гонки на коротком круге, но есть самая основная у нас, конечно, дисциплина кросс-кантри, это олимпийский вид. Вот, он включает в себя не только подъемы гонки по пересеченной местности, включают которые в себя и подъемы, и спуски, более экстремальные, так же как и трамплины, и какие разные препятствия из камней, и бревен, и так далее. То есть вид спорта травмоопасный, но очень интересный, он сейчас развивается в мире и как бы набирает, скажем так, популярности. Вот. 2011 елга Артемий Турханов катнашучылар арасында иң яше, 3 яшендә 2 тәгәрмәчле транспортка утырган малай өчен бу хәзер яшәү рәвеше. Я занимаюсь велоспортом уже около 5-6 лет. У меня тренера родители, из-за этого я выбрал этот вид спорта. У меня отец, получается, какое впечатление создается, что Оскар сегодня занимался велоспортом, и он был, получается, чемпионом Украины. Мама занималась велоспортом по шоссейному виду спорта. И она, получается, участвовала в всероссийских соревнованиях и заняла там 3-е место. Мне интересен то, что он экстремальный. И я от него получаю удовольствие, как от жизни, можно сказать. Я им живу. Велоспортчылар арасында BMX фристайл, BMX рейсинг буенча ярышлар булды. Спортның бу төрен саба тамашачылары зур кызыксыну белән алкышларга күмеп күзәтте. Төрле экстремаль трюклар күрсәтү, махсус корылмаларда велосипед белән йөрүне егетләр зур осталык белән башкарды. Мәхмүд Шакиров Казан шәһәреннән килгән, спорт өлкәсендә ирешкән уңышлары, исемнәре бихисап. Менә җиңел ветераннары белән Саба районының аралашу без алар белән бик тыгыз элемтәдә торабыз. Россия беренчелегенә бергә барабыз. Рәхмәт Саба районының җитәкчесенә, ветераннарның да в том числе яхшы поддерживать итә, яхшы финансирование бара. Шулар өчен моннан рәхмәтләребезне Рәис Нургалиевичка да әйтәсем килә. Безнең җиңел ветераннар исеменнән Татарстанның. Миңа бүгенге көндә 81 яшендә. Безнең яшьтәшләр арасында, 80 яшьтәшләр арасында мин ярат кабулмамын. Спортның башка төрләре буенча үткән ярышларда да райондашларыбыз яхшы күрсәткечләргә иреште. Волейбол уйнау, гер күтәрү, йөгерү һәм башка күп төрле ярышларның үз җиңүчеләре ачыкланды. Физкультурчылар көнен Шәмәрдәндә дә билгеләп үттеләр. Бәйрәмнән Әлфия Мөбәрәкова әзерләгән хәбәр. Узган атна ахырында физкультурачылар шаулап, гөрләп үз бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Ел буе ярышларда һәр даим катнашып килсәләр дә, аларга нәкъ менә календардагы үз көннәре кадерле шул. Без бүген инде шушы яшьләр үзәгенең футбольный полисында физкультурчылар көнен генә түгел, әлбәттә безнең күптән түгел генә безнең тимер юлчы көне дә булды. Шул уңайдан шул ике бәйрәмне берләштереп, спорт бәйрәмен оештырып китәбез. Безнең инде районда спортны бик нык яраталар. Һәрбер авыл җирлегеннән монда спортсменнар килде, без аларга төрле уеннар әзерләдек. Сумо ярышлары да узачак, шулай ук безнең баскетбол ярышлары арасында һәм инде безнең гаилә ел уңайыннан быелны гаиләләр арасында йөгерү буенча эстафета да узачак. Шуңа күрә барыгызны да шушы бәйрәмдә көтеп калам. Көн шундый матур безнең, кояшлы. Рәхим итегез безнең бәйрәмгә.
Бәйрәмнең ачылу тантанасына җырчылар да чакырылган. Нинди генә чара булса да, җырдан моңнан башка үтәмени инде ул. Аннары бәйрәм йөгерү марафоны белән дәвам итте. Иң элек хатын-кызлар, аннары ир-егетләр йөгереп уздылар. Әти, әни һәм мин йөгерү майданчыгы да ачылды. Балалар 100, әниләр 200, әтиләр 300 метр арага узышты. Шәмәрдәндәге бу бәйрәмгә районыбыз авылларыннан да физкультура һәм спортны үз итүчеләр килгән иде. Бүген менә район күләмендә физкультуристлар көне билгеләп үтелә. Әле менә сәгать 1дә Сабада булып үтте. Әлеге бәйрәм бүген инде менә хәзер сәгать 5тә башланды Шәмәрдәндә. Шул теләп катнашабыз. Менә яшьләр бар, Аллага шөкер, бездә кебекләр дә бар. Катнашып, үзебезнең сәламәтлекне ныгытып, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Мин үзем муниципаль хезмәткәрләр командасының бадминтон төрендә катнашам. Аны бик яратып уйныйм инде. Моннан тыш шул турнирда катнашам. Икенче бер майданда хатын-кызлар һәм ир-егетләр командаларга бүлешеп баскетбол уйнадылар. Дәртле җырларга төренеп барган әлеге бәйрәм физкультурачыларның күңеленә дәрт дәрман истәде. Августта Соба төрле дәрәҗәдәге картинг ярышларын кабул итә. Аргамак картодромында узган ялларда спортчылар Россия чемпионатында узышты. Собаның Аргамак картодромында 9 августтан 12 августка кадәр картинг буенча Россия чемпионатының 5-нче этабы булып узды. Ярышлар бу елда иң зурысы һәм иң көчлесе буларак билгеләп үтелде. Ярышларда барысы 200-гә якын кеше катнашты. Ачылу тантанасы да бик күңелле һәм дулкынландыргыч узды. Россия спортчыларын тәбрикләргә Соба муниципаль район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов һәм башка рәсми затлар килгән иде. Огромное спасибо организаторам, руководству республики, федерации нашей, СНП Рейсинг за эту организацию действительно настоящего автомобильного праздника. Всем участникам удачи, чтобы ваши старты всегда, количество стартов всегда совпадало с количеством финишей. Всем удачи! Аргамак трассасында ярышлар бик кискен һәм матур барды. Спортчылар карт машиналарында оста һәм хәвеф-хәтәрсез ярышты. Сабалылар ярышларны күзәтергә бик яраталар. Бигрәк тә малайлар бу машиналарга мөкиппән китә. Кызыл Миша авылыннан килгән Әмир белән Кәрим Нигъмәтҗановлар дөнья күләм Формула 1 чемпионатында Россиядән беренчеләрдән булып катнашкан Виталий Петровның үзе белән истәлеккә фотога төштеләр. Якшәмбе көнне ярышлар tamamlandı. Sabada үткән Россия чемпионатында җиңүчеләр рәтендә Татарстан егетләренең булуы аеруча күңелне сөендерә. Казаннан Илшат Ибрахимов, Тимур Тимирҗанов, Станислав Миннекаевлар КС-2 карт машиналарында узышканда беркемне дә алга уздырмадылар. Алар өчесе дә пьедесталның 3 баскычына күтәрелделәр. Шулай ук Саба егете Илнар Галимовның Россия чемпионнары белән бер трассада узышуы да сөенечле. Сегодня у нас завершился 5-й этап чемпионата, 6-й этап первенства на трассе Аргамак-Богатых Сабах. Этап прошел достаточно успешно. Большое спасибо администрации Сабинского района и в целом Республике Татарстан за ваше гостеприимство. Будем приезжать сюда вновь, будем надеяться, что Аргамак будет не только одной трассой в республике, которая будет принимать такие статусные гонки, как мы. Поэтому спасибо еще раз, будем двигаться вместе вперед. Бүләкләү тантанасында Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Рашат улы Ишниязов катнашты. Россия төбәкләреннән килгән спортчылар кунакчыл Соба җиренә рәхмәт әйтеп таралыштылар. Бүгенгә менә шулар, һәр көн яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Хәзер игътибарыгызга реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруы. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик.